Ауылға көшініп қайтып, гірләп тұрмыш итәләр. Сөзебіз Адав Тылымбай ауылында яшәүче Кәриме һәм Закир Шакировлар турында. 90-нчы еллар башында Кояшлы Ташкенттан көченеп кайткан гаилә яңа йорт тергезеп, җиң сызганып эшли башлый. Күптән түгел хуҗабикә үз кәсебендә булдырган рассада белән шөгыльләнә. Алдагы язма әнә шул хакта. Когда приехали сюда, нам дали... Кәриме һәм Закир Шакировлар тумышлары белән Ташкент шәһәреннән 90-нчы елларда заманалар үзгәреп китә, тормыш итү авырая. Гаилә хуҗабикәнең әнисе ягына, Адав Тылымбай авылына кайтып төпләнергә карар кыла. Беренче вакытта баракта яшиләр. Күптә үтми йорт салып чыгу өчен участок бирәләр аларга авылда. Мы так радовались, что у нас уже есть свой кусочек земли. Үз куышыбыз булачак дип шатланганыбыз. Җитәкче артыннан ук җипләр алып килдек тә, ирем белән йорт нигезен үлчәдек, казыклар кактык, йортның нигезен өмә белән салып чыктык. Осталар ялласаң түләргә кирәк дип йортны гаилә үз көчләре белән торгыза. Ул вакытта әле мәктәп укучылары булган балалары да эшкә ярап куя. Әти кеше улы белән йортның түбәсен ясый, беренче кайчысын утырталар. 12 яшьлек Наилә көне буе йорт төзегән әнисе белән әтисе янына ашарга пешереп китерә. Полный обед готовила. Денег не было на хлеб. Төшке аш пешерә иде. Ипи аларга да акча булмаган чакларда кызым аны голланд кемешендә үзе салды. Барысын да өлгертеп безгә китереп торды. Әнә шулай яшьләр урамында иң беренче йортны Шакировлар торгыза. Президент программасы буенча бирелгән процентсыз суда акчалары да бу эштә ярдәм була. 3 миллион сум йорт салып чыгу өчен кирпеч һәм цемент алуга кирип бетә. Дали подъемный 500 тысяч на тот момент. Тагын 500 мең сум да бирделәр. Ул акчага без үз башыбызны яңарттык. Ташкенттан кайтканда бер кат күлмәктән кайтып төшкән идек бит. Эштән курыкмый алар, бакча тутырып үзләре үстергәнне кешедән дә җыеп, бәрәңгеләр төяп, якын шәһәрләргә чыгып китәләр. Шул вакытта җирнең чыннан да кешене ашатучы зур байлык булуын аңлыйлар. Күптән түгел хуҗабикә рассада белән шөгыльләнә башлаган. Очень здорово, хорошее подспорье. Бу эш бик яхшы ярдәм. Менә хәзер булачак уңышым үсә. Гаиләбез бюджетына яхшы гына керем өмет итәбез. Мин 100 мең сумнан да ким булмас дип уйлыйм. Бакчада әле тагын яңа эрек, шия, слива агачлары утыртканнар. Теплицада җиләк үсә. Киләчәктә аның мәйданнарын тагын да арттырачаклар. Җир эшен яратып башкарабыз. Авылны да үз иттек. Кайтканга үкенмибез диләр Шакировлар бер тавыштан. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.